Иртәгә 4 ноябрьдә Халыклар бердәмлеге көнендә смотрим.ру платформасында «Славься Отечество» онлайн-марафоны башлана. Телевизор караучыларга Россия халыкларының традицияләре, гореф-гадәтләре, диннәре турында уникаль сюжетлар күрсәтелә. Толырак хәбәрчеләребез видео язмасында. Төрле милләтләр бердәмлеге. Күп гасырлар дәвамында Татарстанда 173 милләт халкы берләшеп, сөекле Тукайыбыз язганча, тел вә лөгать алмашып яши. Уникаль тарихи урыннар да бихисап бездә. Изге ана Казан иконасы соборы, борынгы Болгар шәһәрендәге Ислам академиясе, 2015 елның 4 ноябреннән башланган Халыклар бердәмлеге көнендә нәкъ менә шушы әһәмиятле тарихи урыннар белән кабат танышып булачак. Мы всегда говорим, что это республика, в которой сливаются воедино два мира, две религии, две культуры. И, конечно, тот сюжет, который мы подготовили в рамках этого марафона, он как раз об этих двух мирах и о том, насколько они близки и насколько мирно они вместе на протяжении многих веков сосуществуют. Бүтін Россия дәүләт телерадиокомпаниясының барлык филиаллары, журналистлары үзләренең кече ватаннары тарихын тәкъдим итә. Телевизор караучыларга көнбатыштан көнчыгышка, төньяктан көньякка таба беренче юл узучыларның эзләрен күрсәтәләр. Марафон расскажет о великой, драматичной, героической истории России, обо всех народах, живущих в нашей стране, об их культуре, обычаях, религиях, традициях, об их прошлом и настоящем, о том, как все народы, объединившись вместе, строили, созидали нашу державу. 16 сәгатьлек телемарафон төбәкләрдә компания филиалларының уртак тырышлыгы белән әзерләнгән онлайн-марафон сериясын дәвам итә. Барлык сюжетларны 4 ноябрьдә иртәнге сәгать 8-дән смотрим.ру платформасыннан карап була. Ләлә Зайнуллина, Валентина Васильева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.